Сезгә хөрмәтле милләттәшләр. Бүген без Аллаһының Фатихасын сорап, тормышка илтүче тар юл турында фикерләшик. Тар капкадан кирегез, чөнки хәрәкәткә илтүче юл җиңел, капкасы да киң, һәм күпләр шул капкадан керәләр. Ә тормышка керә торган капка кысан, юлы тар, һәм аны азлар гына таба дип укыйбыз Аллаһының сүзләрендә. Изге Инҗилдә Гайса кешеләргә күк патшалыгына, Аллаһының оҗмахына бару юлын өйрәтә. Каян белә Гайса бу юлны? Чөнки ул бу юлдан инде үткән. Күктән ингән заттан башка берәүнең дә күккә күтәрелгәне юк. Ул зат Адәм угылы ди Гайса үзе турында. Аллаһы Ата тарафыннан күктән җибәрелгән зат икәнлеге турында Гайса кешеләргә кат-кат әйтә. Мин үзлегемнән килмәдем, һәм мине җибәргән зат хак. Сез аны белмисез, ә мин аны беләм. Чөнки мин аңардан килдем, мине ул җибәрде. Тар юл, ул Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү юлы. Йөрер юлларыңда һәр вакыт Аллаһыны юлдаш ит. Ул синең адымнарыңны тугры якка юнәлдерер. Үзеңне акыл иясе дип санама, Раббыдан курык, аны хөрмәт ит һәм явыз гамәлләрдән ерак тор дип укыйбыз Сөләйманның гыйбрәтле сүзләр китабында. Раббыдан курку ул үзеңә җәза бирелүдән куркып, Аллаһының күзеннән качарга, явыз гамәлләреңне Раббыдан яшереп эшләргә тырышу түгел. Раббының күзеннән беркем дә кача алмый. Ул һәр кешене һәм аның нәрсә эшләгәнен генә түгел, нәрсә уйлаганын да белеп торучы чиксез акыл иясе. Раббыдан курку ул Аллаһының никадәр изге, саф, гадел, кешеләрне кызганучы һәм яратучы зат икәнен аңлап, аны бөтен күңелең, бөтен акылың, бөтен көчең белән ихтирам итү. Аның кушканнарына буйсынмыйча аны рәнҗетергә, кайгыртырга теләмәү. Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү, ул явызлыкны дошман күрү дигән сүз. Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү, үлем тозагыннан саклый торган тереклек чишмәсе. Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү кешене тормыш юлына бастыра. Раббыдан курыккан һәм аны хөрмәт иткән кеше үзен канәгать һәм хәвефсез тояр ди Аллаһының сүзләре. Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү кешедә үзеннән үзе барлыкка килми. Чөнки без гөнаһлы булып ук туган бәндәләр бары явызлыкка гына хирысбыз, яманлык эшләргә генә сәләтлебез. Явыз гамәлләргә безнең һәрберебезне йөрәгебездәге тәкәбберлек этәрә. Тәкәбберлек бөтен гөнаһларның анасы. Ул һәр кемнең йөрәгендә бу дөньяны без калдырып киткәнче яши. Үзен тәкәббер түгел дип санаучы кеше Раббыдан куркып аны хөрмәт итү юлыннан әле бик ерак. Изге язмада Аллаһы тәкәбберләргә каршы тора, ә тыйнак күндәмнәргә мәрхәмәтен бирә дип әйтелгән. Шуңа күрә тормыш юлына аяк басу, үзеңне Аллаһыга буйсындырып, тыйнак күндәмлеккә, юашлыкка таба борылудан башлана. Тәкәбберлеген танып, аның белән аяусыз көрәш башламаган кеше бу тар юлга сыймый. Бу тормыш юлы шул кадәр тар, ул юлдан гөнаһларыңны калдырмыйча барып булмый. Кая куярга соң ул бетмәс төкәнмәс гөнаһларны? Алла сүзе: гөнаһларыңны Гайсәгә китер, аңа сал ди. Чөнки Гайса кешеләрне гөнаһларыннан азат итәр өчен күктән җибәрелгән зат. Үзенә иман итүчеләрнең гөнаһларын Гайса үз өстенә алып, алар өчен үлем хакы түләгән һәм бу кешеләрне үлемнән юлып алып, аларга терелү һәм тормыш биргән. Гайса тормыш юлына кертә торган бердән бер капка. Гайса әйтә: мин капка,
Минем аша керүче котылачак. Мәңгелек тормышка илтүче юлга керү өчен шушы тар капка Гайсә аша керергә кирәк. Ул Аллаһы янына алып бару өчен салынган бердән-бер күпер. Утлы күл аша үткәрә алучы изге Аллаһы бәрәне. Аңа тотынучы, өмөтен аңа баглаучы кеше һич кайчан оятка калмас ди Аллаһының сүзе. Тормышка илтүче тар юл бик күп сынаулар юлы ул. Беренчедән, бу тар юл кешеләр сине хурлый һәм мыскыл итә торган юл. Шуңа күрә кешеләрдән һәм аларның мәсхәрәләүләреннән куркучылар бу юлның нинди икәнен күреп, шунда ук кире борылалар. Бу юлда синең яңагыңа да сугарга, сине хөкемгә дә тарттырырга, күлмәгеңне дә тартып алырга, төрлечә сине җәберләргә дә мөмкиннәр. Ә син аларның барысында кичерергә тиешсең. Бу сүзләрне ишеткән күп тәкәбирләрнең «Еще чего не хватало, ни за что мин моңа түзеп тормаячакмын» җавабын кайтара белермен. Үземне шулай мыскыл иттереп торырга мин диванамыни диячәкләрен белеп торам. Шулай, үзләрен рәнҗеткәндә эндәшмәүчеләр, уң яңакларына сукканда сулын куеп торучылар ахмак кебек күренәләр. Бик күпләр өчен Гайсәнең өйрәтүләре акылсызлык булып тоела. Кешеләрнең гөнаһларын үз өстенә алып, аның үлүе һәм үледән терелүе дә акылга сыймаслык эш шул. Әгәр Аллаһы үзе ачмаса, гөнаһлы кеше Гайсәнең өйрәтүләрен дә, кешеләр өчен хәтта үз җанын корбан итеп аларга булган мәңгелек мәхәббәтен исбатлавын да аңлый алмаячак. Тар юл ул Гайсә юлы, һәм ул юлдан Гайсә артыннан баручыларның яраланган мин-миллелекләренең канлы эзләре кала. Чөнки Аллаһы ихтыярына буйсыну үзеңнең ихтыярыңнан, яраткан гадәтләреңнән, гөнаһлы омтылыш теләкләреңнән, файдасыз эш гамәлләреңнән, дөньяви буш хыялларыңнан, үз белдеклелегеңнән, үзеңчә яшәүдән баш тартуны таләп итә бит. Ә без һаман үзебезчә уйларга, үзебез дөрес дип исәпләгәнчә гамәл кылырга, үзебезчә яшәргә телибез. Тар юлдан бару, нәкъ шушы мин-минлелек потыңнан ваз кичеп, үзеңне Аллаһының сүзләренә буйсындыруны, Раббы кушканча яшәүне аңлата. Шуңа күрә бу юлны табучылар аз, ә шушы тар сукмактан баручылар тагын да азрак. Гайсә әйтә: күк патшалыгына миңа Раббым, Раббым дип әйтүче һәркем түгел, ә күктәге атам ихтыярын үтәүче генә керәчәк. Бу тар юл төрле сынаулар, кыенлыклар, мәсхәрәләнүләр юлы булса да, бу юл гаделлек, хаклык юлы. Ялган сөючеләр, ялганга ышанучылар һәм ялган белән яшәүчеләр бу юлдан бара алмыйлар. Бу юлдан ялганны нәфрәт итеп, Аллаһының хакыйкать сүзләрен яратучылар, аларны күңел түрләренә салып, тормышларында үтәүчеләр бара. Ә Раббының сүзләре җаннарны савыктыра, күңелләрне сөендерә, балаларны акыллыландыра. Худайның хөкемнәре чын, барысы да гадел. Аларга алтыннан да, хәтта саф асылташлардан да артыграк кызыгырлык. Алар кәрәзле сыйык балдан да татлырак, дип яза Дауд үзенең мәдхияләрендә. Бу тар юл кешеләрнең гомер буе җан тынычлыгы тапмаган йөрәкләренә иминлек китерүче юл. Җафа чигеп яшәгәннәрнең барысы да бу юлда үзләренең авыр гөнаһ йөкләрен Гайсәгә китереп, чыннан да иреккә чыгалар. Юаш һәм басынкы күңеллеләр тынычлык табалар. Кая китереп җиткерәсең бу тар юл? Кысан капка аша кереп, шушы тар сукмактан баручылар тормышка керәләр дип өйрәтә Аллаһының сүзләре.
Аларның юлларын Гайса үзе яктыртып алдан бара. Гайса тормыш яктылыгы. Гайсәдә үледән терелү һәм мәңгелек тормыш. Кешеләрнең күк патшалыгына китерүче башка юл юк, ди Аллаһы үзенең сүзендә. Киләсе чыгышымда, Ходай насыйп итсә, Раббыдагы бәхетнең ниндилеге турында сөйләргә телим. Хөрмәтле милләттәшләрем, күкләр патшалыгы якынлашты. Тәүбә итегез һәм гөнаһларыгыздан борылып, Аллаһы кушкан тар капка Гайса аша кирип, хакыйкать юлына басыгыз. Мәңгелек тормыш алу өчен аның артыннан иярегез. Амин.